Хәзер дәресебезнең практик өлешенә күчәбез. Беренче бирем агачларны үсүче урманнар белән тоташтыр. Зирек, нарат, имән, юкә, ак шыршы, өрәңге, карагай, әрбет нараты, кайын, усак, корыш агач, шыршы, карама. Әфәрин укучылар, булдырдыгыз. Икенче биремдә без тест эшләп алырбыз. Бирелгән сорауларга дөрес җавапларны тап. Беренче сорау. Урман зонасы нинди һава торышы белән аерылып тора? А. Җылы кыш, Б. Җылы җәй, В. Аз дымлылык. Дөрес җавап Б. Җылы җәй. Түбәндә бирелгән агачларның кайсысы ылыслы агачларга керми? А. Әрбет нараты, Б. Карагай, В. Корыш агач, Г. Ак шыршы. Бик дөрес. Дөрес җавап В. Корыш агач. Киләсе сорау. Кайсы агач вак яфраклы агачка керә? А. Имән, Б. Кайын, В. Өрәңге, Г. Юкә. Әфәрин. Дөрес җавап Б. Кайын. Дүртенче сорау. Урманнарның характеры төньяктан көньякка таба ничек үзгәрә? А. Ылыслы, киң яфраклы, катнаш. Б. Катнаш, ылыслы, киң яфраклы. В. Киң яфраклы, ылыслы, катнаш. Һәм Г. Ылыслы, катнаш, киң яфраклы. Дөрес җавап ылыслы, катнаш, киң яфраклы. Бишенче сорау. Кайсы хайван артык? А. Борындык, Б. Болан, В. Селәүсен, Г. Куян. Дөрес җавап В. Селәүсен. Хәзер өченче биремгә күчәбез. Төшеп калган зоналарның исемнәрен куй. Укучылар, әйдәгез хәзер үзебезне тикшерик. Әфәрин укучылар, булдырдыгыз. Шуның белән безнең дәресебез тәмам. Сау булыгыз. Киләсе очрашуларга кадәр.